7 октябрьдә 24 елның контракт төзедем. Өстәгем белән 23 октябрьдә уже поездга утырып чыгып киттем. Февральдә китеп булмады. Гаилә ничектер теге каршы килде дигән кебек инде. Ничектер тотылып калдык. Сентябрьгә хәл килгәч, уже сентябрь аенда әйтмичә нимичә барып бөтен ягыбызны кайтып нитеп, уже контрактны кул куйгач, по факту кайтып йөрдем дә, һәм хәзер бер нәрсә булмый, барып бармага булды. Менә икенче ел, октябрьдә уже икенче ел була инде. Надежда дигән волонтерская организация Ягудин Роза Илюсовнага һәм барысына да шул организациядә вакытларын жәлләмичә, көчләрен жәлләмичә кушып, шундый мощный поддержка оказывать иткән өчен.